Мөнир Кунафин. Уйландымы яугир? Базар шаулай. Базар гөрләй генә. Бында батша алдак. Гамһезлек. Бер мөештә бабай орден хата. Кем бар икән хәленә инәрлек? Бабай. Караш моңлы, маңлай ярлы, күпте күргән, күпте кисергән. Кулда орден, нишләп төштә түгел? Яугир еңгән, кауган, емергән. Кул калтырай. Фашист быгауларын өзеп алган кулдар калтырай. Мылтык тотып, байрак сөйгән кулда тонык кына орден ялтырай. Тауган илем, тауган ерем тиеп ташланганда сакта уттарга уйланымы яугир ил язмышы? Калыр тиеп алдак кулдарга? Уйланымы яугир, горур яугир калырмын тиеп мескен хәленә? Түккән каны хәләл. Каргышы юк, әле лә ул тогры иленә. Кул калтырай. Ирен шыбырланы. Хатам орден. Хатам. Алыгыз. Юк, хистә урланылган түгел. Онда намыс, безнең каныбыз. Алыгыз. Орден хата яугир. Маңлай хырлы, моңлы зарлы уның карашы, янын фида иткән горур иле базардарда калган. Алашып.